Мөхәммәтгали абый, менә кәрҗин үрү җиңел хезмәт түгел бит инде. Кәрҗин үрү, үрү өчен иң беренче нәрсә эшләргә кирәк? Башта иң беренче менә шул корсагын ясарга кирәк иде. Аннары шуны ни, бер 30 25 сантиметр жонарга кирәк үзәгенә хәтле. Менә шулай үзәк менә. Шуннан соң кайнаган суга бер чиләк кайнаган суга тыгабыз шуларны. Бер 16 кирәк, 14 кирәк бу. Менә бу ниләр, стыкилары. Шуннан бер 20 минут, 30 минут торгач, менә шул корсауга итеп карабыз, менә үреп, менә боларны менә карагыз. Аннары бу аннары өчен бәйлибез дәген, менә бу итеп. Менә моннан төптән үрә башлыйбыз. Бер биеклеккә чамалап инде. Яннары боларын болай итеп бөкләп куеп чыгабыз. Шул.